Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, игътибарыгызга көннең төп темалары хакында. Мәскәү проспектын төзекләндерүдән кем канагать түгел, юлны ремонтлаганда нинди хаталар килеп чыккан? 24 сәгать гаилә белән сәламәтләндерү лагерында тәрбиягә бала алган гаиләләр өчен 2нче ел рәттән ял оештыралар. Чаллыда дин галимнәре академиклар булырга мөмкин. Болгар Ислам академиясына президент һәм ректор сайланды. Мәскәү проспектында төзекләндерү бара, әмма шәһәрдәшләр канагатсызлык белдерә. Халык тыңлауларында белдерелгән шелтәләрне исәпкә алмаганнар. Редакциянең кайнар элемтә телефонына инвалид арбасында хәрәкәт итүчеләр шалтыратты. Тукталышлардагы платформаларны түбән ясаганнар, трамвайга кереп булмый. Теманы Гүзәл Шихапов дәвам итә. Руслан Хәсәнов яңа трамвайларда гына хәрәкәт итә ала. Искеләрне арба белән түгел, җәяүләргә дә баскычтан атларга кыен. Бары тик яңа трамвайларда гына арбалар өчен махсус пандуслар бар. Тукталыш яннарын төзекләндергәннән соң платформалар түбәнәйгән. Шуңа күрә пандусны төшергәч, арбадагылар чит кеше ярдәменнән башка трамвайга менә алмый. Кызганычка каршы менә алмыйбыз, чөнки остановка хәзер түбәнрәк. Пандусны төшергәндә, трамвайдан пандусны төшергәндә, аның утырып та, төшеп тә трамвайдан булмый. Остановканы югарырак ясарга кирәк. Юллар төзү трастында әлеге проблеманы якын арада шишәбез дип вәгъдә иттеләр. Платформаларны 10 сантиметрга биегрәк ясаячаклар. Әмнә бу Нариманов урамындагы борылыш автомобиль юл йөрү кагыйдәләрен бозды. Гипермаркетка керер өчен каршы як полосага чыкты. Бу бердән-бер очрак түгел. Нарушил. Неудобно, да? Да, неудобно чуть. Есть такой момент. Чуть подальше надо было. Сантиметров хотя бы. Не на сантиметров, на метров. Метра 2-3 даже, и уже попадаешь. Заметил, неудобно. Борылышны biraz күчерү турындагы сорау кышын халык тыңлауларында күтәрелде. Шәһәрдәшләр кибеткә керер өчен өстәмә ара үтәргә кирәк дип зарланды. Якында урнашкан керү урыны буш, чөнки борылыш җайсыз. Вот туда, чтобы заехать в мегастрой, надо ехать или в сторону Орловки. Вот этот узел заезда в мегастрой вопрос не решен. Хорошо, замечания и предложения принимаются. Мы посмотрим на месте в проекте. Если возможно сейчас внести изменения, обязательно это сделаем. Кызганыч әлеге теләкләрне исәпкә алмаганнар. Комдорстрой белгечләре проектка үзгәрешләр кертелмәячәк дип белдерде. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәскәү проспекты буенча җирле юлларны да ремонтлыйлар, әмма төзекләндерүне вакытында тәмамламаска мөмкиннәр. Эшчеләр иртән кайчакта берәр сәгать дәвамында эшкә керешә алмыйча торалар. Сәбәбе юл кырыенда калдырылган автомобильләр. Юлчыларга машина хуҗаларын эзләүгә вакыт сарыф итәргә туры килә. Иногда, конечно, приходится даже закрывать бетонными блоками. Сталкиваемся с недовольством жильцов. Но просьба, конечно, гражданам все-таки проявить терпение. Это ненадолго. Зато потом будем ездить по хорошим дорогам. 14 яшьлек велосипедчы үлеменә китергән юл хәлакәте турында яңа мәгълүматлар бар. Авария 29 июльдә Түбән Кама районының Кызылкәдек авылының янындагы трассада булган. ВАЗ-12 йөртүчесе куркынычсыз тизлек сайламыйча юлдан баручы велосипедчыны бәрдерә. Кызганычка каршы яшүсмер егет шул урында һәлак була. Машина йөртүчегә медицина тикшерү уздырылган. Аның канында алкоголь табылмаган. Йөртү хукукын исә 1 ел элек кенә алган булган. Республиканың төрле районнарыннан 150 бала әти-әниләре белән сәламәтләндерү лагерында ял итә. Звездныйда тәрбиягә бала алган гаиләләр өчен 2нче ел рәттән ял оештыралар. Алар өчен махсус программа әзерләгәннәр. Муфтафиддиновлар 9 бала тәрбияли, каникуллар вакытында көнкүреш проблемаларын читкә куеп булмый. Балаларга да игътибар аз эләгә. Ә биредә исә тәүлегенә 24 сәгать гаилә белән. Работа, она, вы знаете, постоянно ведется работа. Одни тренинги только чего стоят. Тренинги, они ведь проводятся и с родителями. Тренинги, игровые тренинги вместе, совместно с детьми. Работают психологи, которые очень необходимы. Особенно вот необходимы в условиях маленьких районов, да, где не предусмотрены такие услуги. Программа балаларга да, олаларга да җайлы булырлык итеп төзелгән. Алар өчен айрым һәм бергә узучы күнегүләр оештырыла. Тәрбиягә бала алган әти-әниләр тәҗрибә белән уртаклашырга да вакыт таба. Когда общаешься с другими родителями, видишь их опыт, видишь их отношение к детям, то, соответственно, и, я не знаю, там появляется свой опыт, появляются, наверное, свои
какие-то наработки. В общем, ну, конечно, сближает. Конечно, мы отдохнули от работы, отдохнули от бытовых рутин каких-то, да. Мында күбрәк даже әниләр отдыхать итәдер дип уйлыйм, потому что вкусно кормят, тәмле ашаталар монда. Бөтен җиргә йөрибез, и биергә, и аэробика, и футбол, и волейбол. Балалар пионербол уйныйлар, рәсемнәр ясыйлар. Но бик яхшы монда. Монда конкурслар, дискотекалар кичкене, монда уйнар, площадкалар, монда рәхәт. В условиях летнего отдыха, в условиях комфортабельных корпусов, прекрасной программы, совместного отдыха всей семьи, отношения совершенно меняются. Люди ближе друг к другу и роднее становятся. Именно укрепить, гармонизировать детско-родительские отношения. Здесь приемные семьи, они имеют возможность общаться, делиться опытом воспитания этих детей. Әтиәниләр белдерүенчә, кайчакта психолог та кирәкми, башка гаилә үрнәгенә күз салу җитә. Мондый ял ярдәмендә балалар үзләренә дуслар, алар проблемаларны хәл итүдә ярдәмчеләр, киңәшчеләр тапкан. Иртәгә лагерьгә Татарстанның башка районнарыннан икенче смена киләчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Болгар Ислам академиясына президент һәм ректор сойланды. Президент вазифасын Камил Исхаков башкарачак. Аңа академияның гомуми эшчәнлеген оештыру финанслау йөкләнә. Фән һәм мәгариф эшен Татарстан мөфтие урынбасары Рафих Мөхәммәтшин алып барачак. Ул уку йортының ректоры итеп билгеләнде. Болгар Ислам академиясе бу уку елыннан эшли башлый. Шушындай көчле, сәләтле инде җитәкчеләр булганда, иншаллах, без инде өметләнәбез. Болгар академиясының киләчәге иншаллах хәерле, уңышлы булыр дип. Үзебезнең яшьләребезне әзерләп, аннан соң инде шушыннан сәләтле яшьләребезне инде Болгар академиясе аша да уздыра алсак, инде үзебезнең киләчәгебез бар дигән сүз. Үзебезнең дә Алла берсә инде докторларыбыз, академикларыбыз менә шу ислам юнәлешендә булачак, үзебезнең галимнәребез дә булачак дигән бик зур өметтә торабыз. Бүген Алабугада бөтен Россия ярминкәсе ачылды. Ул быел 10нчы тапкыр оештырыла. Юбилейга 1000-гә якын кул эшләре осталары җыелган. Тарихи күренешләр, җыр бию, күңел ачу уеннары, төрле ризыклар һәм әлбәттә инде сәүдә рәтләре. Монда табигый материаллардан эшләнгән кызыклы товарлар алырга, мастер-классларда катнашырга була. Шишкин буасындагы Спас ярминкәсе якшәмбегә кадәр дәвам итәчәк. Бүтән дөнья татар конгрессының 6нчы курултайы дәвам итә. Бүген аның 3нче көне. Кичә конгресс эшчәнлеген алып баручы милли шура төзелде. Аның рәисе итеп вице-премьер Чаллының элеккеге мэры Васил Шахразиев билгеләнде. Конгрессның структурасы үзгәрсә дә, бурычлар шул ук кала. Туган телебезне, мәдәниятебезне саклау һәм үстерү. Казандагы зур курултайда безнең шәһәрдән дә 7 делегат катнаша. Бүген без алар белән телефоннан элемтәгә кердек. Татар конгрессының 6нчы съезды илебезнең төрле почмакларындагы милләттәшләребезне мәркәзебез Казанга җыйды. Съездга һәр татар кешесе дулкынлану, борчылу һәм зур өметләр белән килде. Татар милләтенең язмышы төрле яклап каралды. Гаилә, милли тәрбия, демография мәсьәләләре, рухи һәм мәдәни мирасыбыз, татар эшмәкәрлеге һәм әлбәттә туган тел язмышына кагылышлы бик күп ялкынлы чыгышлар яңгырады. Кабул ителгән һәм эшләнергә тиешле хокукый документлар милләттәшләребездә киләчәккә ышаныч, өмет уятты. Съездга килгән һәр кеше беренче чиратта үзебездә активлык, бердәмлек булырга тиеш дигән фикер һәм яңа эшләргә дәрт алып китәр дип уйлыйм. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, юлларыгыз файдалы үтсен.